Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбир темалар турында. Шолда коронавируска каршы көрәш буенча санитар-эпидемиологик таләпләр көчәйтелде. Алар кемнәргә кагыла? Кагыйдәләр барысы өчен дә түгел. Полиция хезмәткәрләре шәһәрнең күңел ачу биналары буйлап төнге рейд оештырды. Кыш якынлаша. Автомобильне салкыннарга ничек әзерләргә һәм җәйге резинаны кышкы сезонга кайчан алыштырырга кирәк? Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 55 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шулда коронавирусның тагын бер яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 11 ноябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 8985 очрагы теркәлде. Ел сайын ноябрьнең 2 атнасы бөтен дөнья сыйфат атнасы буларак билгеләп үтелә. Шул уңайдан шаулыларга шикаят һәм дәгъва гаризалары төзергә ярдәм итәчәкләр. Роспотребнадзорның Шаулы территориаль бүлегендә һәм Татарстан Республикасы гигиена һәм эпидемиология үзәге филиалында телефон аша консультация алырга мөмкин. Анда 32 05 19, 32 05 88, 32 05 44, 32 06 07, 46 41-52 номерлары буенча шалтыратырга була. Эш сәгатьләре дүшәмбе пәнҗешәмбе 8-дән 17-гә кадәр, җомга 8-дән 15-гә кадәр. Шулай ул гигиена һәм эпидемиология үзәгенең Шаулы филиалы консультация пунктында шикаят һәм дәгъва гаризалары төзү буенча бушлай юридик ярдәм күрсәтәчәкләр. Телефоны 46 41 52. Сок булыгыз вирус. Шәһәрдә респиратор авыруларга каршы көрәшкә юнәлдерелгән санитар таләпләр көчәйтелде. Подъездларны ешрак дезинфекцияләү белән бер рәттән бу эшләр коммуналчылар тарафыннан журналлар ярдәмендә документаль рәвештә контрольдә дә тотыла башлады. Шәһәрдә көн саен техник хезмәткәрләр эшли торган 1378 йорт бар. Безнең төшү төркеме ЖЭХ хезмәткәрләренең яңа кагыйдәләрне үтәүләрен һәм йортларда яшәүчеләрнең яңалыкларга ничек каравын күзәтергә чыкты. Стены, двери, кнопки. То есть все полностью дезинфицируется? Конечно. Шәһәрдә барлыгы 8277 подъезд һәм аларда җентекле дезинфекция таләп ителә. Подъездда барлык элемтә өслекләрендә санитар эшкәртү бара. Бу почта тасмалары, баскыч һәм ишек тоткалары. Шулай ук стеналар һәм идәннәр юыла. Лифт кабиналарына аерым игътибар бирелә, чөнки ул бактериялар чыганагы булып санала. Бердә шулай кнопкалар һәм тотынгычлар юыла. Һәм шуны истә тотарга кирәк, яңа закон буенча лифтта битлек кияргә кирәк. Скажите, как относятся жильцы к этим требованиям, соблюдают ли много нарушителей? Ну, вы знаете, как говорится, не бывает 100% таких этих самых. Люди, когда только случается близкими, вот только тогда осознают всю эту важность, что береженого Бог бережет. Мәҗбүри таләпләрне үтәүдән тыш подъездларны җыештыру документаль рәвештә теркәләргә тиеш. Хәзер график буенча үз имзаларын коммуналчылар гына түгел, йортта яшәүчеләр дә калдыра. Увешаны во всех подъездах графики. В этом графике расписывается технический работник. Этот график проверяет мастер технический и контролируется собственниками. Хотелось бы, чтобы они активнее проявляли свою позицию жизненную и следили за этим. Әмма шаулыларның барысы да таләпләр турында белми. Алар арасында бирдә яшәүчеләр генә түгел, идарәче компаниялар хезмәткәрләре дә бар. 53-28 йортының 2-нче подъезды чиста, әмма бирдә подъездны чистарту буенча график юк. Шуны истә тотарга кирәк. Санитар чаралар шәһәрдәшләребезнең сәламәтлеген саклау өчен көчәйтелгән һәм аларны үтәмичә калырга ярамый. Дезинфекция буенча йортта яшәүчеләрнең сораулары булса, диспетчерлык хезмәтенең телефонына мөрәҗәгать итәргә була. Лилия Гатина, Диана Мулерова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шолуда күңел ачу биналары буенча зур рейдлар узды. Исегезгә төшерәбез, Татарстанда 31 октябрьдан 23 сәгатьтән иртәнге 6-га кадәр күңел ачу чаралары һәм җәмәгать туклануы объектлары эшчәнлеге тыелды. Тикшерү нәтиҗәсендә күпчелек кафе, ресторан һәм караоке клубларга карата дәгъвалар тумады. Тик шулай да хукук бузулар очраклары да бар. Теманы хәбәрчебез дәвам итә.
Кичке сағат 11 демек полиция һәм шәһәр хакимияте хезмәткәрләре түнге рейдка чыга. Беренче кагыйдә бозучыларны озак көтәргә туры килмәде. Тиешле булмаган вакытта бирегә килүчеләр Яңа шәһәрнең 12нче комплексы биналарының берсендә тоткарлана. Чираттагы рейд ноктасы 41-нче комплекстагы компьютер клубы булды. Уен яратучыларны полиция хезмәткәрләре пәйдә булуы гаҗәпкә калдырмады. Хәзерге вакытта хукук саклау органнары тарафыннан шәһәрнең 100дән артык мәдәни күңел ачу бинасы тикшерелде. Исегезгә төшерәбез, вазифаи затларга 50 мең сумга кадәр, юридик затларга 300 мең сумга кадәр административ штраф яный. Штрафтан тыш 90 тәүлеккә эшчәнлек туктатылырга мөмкин. Тикшерүләр алга таба да дәвам итәчәк. Лилия Гатина, яңалыклар. Әгәр сезнең берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксынган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8-939-311-31-31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Кыш янәшәм, шуңа да салкыннар һәм бозлавы көтелмәгәндә башланмасын өчен аңа алдан әзерләнергә кирәк. Бигрәк тә бу машина йөртүчеләргә кагыла. Тулырак алдагы материалда. Көзнең соңгы көннәре машина йөртүчеләр өчен аеруча куркыныч. Беренче салкыннар, беренче кар һәм беренче бозлавык. Нәкъ менә шушы чорда юл транспорт һәлакәтләре саны арта. Шуңа күрә машинаны шиномонтажга хәзер үк алып барырга кирәк. По регламенту необходима смена летних шин на зимние при средней суточной температуре 5 градусов. Эксплуатация летних шин при низких температурах приводит к потере управляемости автомобиля. Увеличение тормозного пути, как следствие, увеличивается количество аварийных ситуаций на дорогах. Как раз сейчас загруженность автосервиса не такая большая, соответственно, можно в порядке очереди быстро переобуться. Хезмәткәрләр шиномонтаж үзәкләрендә ажиотаж булмау сәбәбен быелгы суыкларның бик әкренләп килүендә дип аңлатты. Шуңа да автомобиль хуҗалары кышкы чорга ашыкмыйча әзерләнә. Начиная с завтрашнего дня будет минусовая температура днем и ночью, поэтому я заранее об этом беспокоился, записался, меняю ремень. Лучше заранее, да. Мало ли, как сейчас непредсказуемая погода, потому что буквально за ночь может все поменяться. Если сегодня будет сухо, то завтра с утра уже может снег выпасть. И лучше быть подготовленным. ЮХИДИ хезмәткәрләре оптималь тизлекне сайларга һәм кискен маневрлар ясамаска киңәш итә. Моннан тыш кышкы сезонга әзерлек барышында автомобильчеләргә машинаның барлык техник характеристикларын тикшерергә, аккумуляторларны суны тиешле туңдырмый торганына алыштырырга, кар чистарту җайланмаларын әзерләргә өнди. Шул чакта хәтта иң кыры салкыннар да машина йөртүчеләргә дә, аларның дүрт тәгәрмәчле дусларына да куркыныч тудырмаячак. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Глазная клиника Газизовых. Лечение близорукости у детей. Новый город 1408. Телефон в Набережных Челнах 35 75 75. Требуется специалист по обслуживанию электроники и организации ремонта электрооборудования, станков с ЧПУ. Телефон 8 960 084 05 75. 8 960 084 05 75.